أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең шиксез нигъмәтләре белән һәр көнебездә, һәр сәгатебездә безләрне ризыкландырып, нигъмәтләндереп, шушы дөньялыкта яшәтүче, шушы дөньяда без яшәсен өчен бөтен мөмкинлекләрне урнаштырган, безнең файдабызга бөтен кирәкле байлыкларны безгә нигъмәт кылган бердән-бер Раббыбыз, бердән-бер Хуҗабыз, гыйбадәткә лаеклы булган бердән-бер Илаһыбыз Аллаһы Тәгаләгә мактауларыбыз, хәмәтләребез булса иде. Динебез, ислам кануннарын безгә өйрәтеп калдырган, бар яктан да безнең өчен иң күркәм, иң хәерле үрнәк булган сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу галейһи ва сәлләмгә Аллаһ Раббыбызның сәламы һәм салаваты булса иде. Хөрмәтле кардәшләрем, һәр барчаларыбызга Аллаһ Раббыбызның сәламнәре, рәхмәтләре һәм бәрәкәтләре булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһү. Аллаһ Раббыбыз һәр барчабызның кылган изгелекләребезне кабул кылса иде. Шушы җомга көннәрен барыбыз өчен дә күп әҗр саваплар җыя торган, күп итеп дугалар кыла торган көннәрдән әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз ике җомга арасында белепме, белмичеме кылган хата кимчелекләребезне гафу итеп, кичереп, безләрне үз рәхмәтенә ирештерсә иде. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Раббыбызның рәхмәте белән без шушы дөньялыкта яшибез. Әлхәмдүлилләһ, Раббыбызга мактауларыбыз, аның рәхмәте белән без шушы дөнья тереклегендә үзебезгә кирәк булган күпме байлыкларны, күпме нигъмәтләрне кулланып яшибез. Аллаһының рәхмәте белән карлар эреп, табигать яшәрә башлагач, бакчаларыбызга, иген кырларыбызга төрледән-төрле орлыклар, үсентеләр утыртып куябыз һәм җәй ахырында, көз башларында шушы үсентеләрдән Аллаһының рәхмәте белән мул уңышлар җыеп алабыз. Һәм мөхтәрәм кардәшләрем, шушы мисал, ягъни шушы дөньялыкта, дөнья тормышының бер мисалы ул безнең әлбәттә ахиратыбызга әзерлек мисалы итеп тә аны күрсәтергә була. Чыннан да яз көне орлыклар чәчкән кебек, үсентеләр утырткан кебек һәм көз көне мул уңыш җыеп алган кебек, адәм баласы, мөселман кешенең тормышы, иман иясенең тормышы һәр көнендә, тормышы дәврендә ул шушы үсентеләрне, шушы орлыкларны чәчәргә тырыша. Һәм уңышны җыеп ала кыямәт көнендә. Аллаһ хузурына кайткач, Аллаһ Раббыбыз каршына килеп баскач, ул шушы дөньялыкта утырткан изгелек орлыкларын, хәерле эш үсентеләрен, гыйбадәт орлыкларының нәтиҗәләрен иншаалла җыеп алачак кыямәт көнендә Аллаһ каршына килеп басканнан соң. Һәм мөхтәрәм кардәшләрем, исегезгә төшерәсем килә, Аллаһ Раббыбызның аятларын Аллаһ Тәгалә безләргә әйтте: «Я айюхаллазина аману хал адуллукум ала тиҗаратин тунҗикум мин азабин алим». Әй иман китерүче бәндәләрем, диде, сезгә өйрәтимме, күрсәтимме иң хәерле эшне,
иң хәерле сәүдәне, иң хәерле гамәлне кайсысы сезне бөек газаптан котылдырачак? Кайсысы сезне шушы гамәл, шушы эш мәңгелек җәһәннәм утыннан саклаячак, котылдырачак? Кайсысы сезне Аллаһының рәхмәтенә ирештерәчәк? Һәм алга таба Раббыбыз әйтте: "Әгәр дә шушы эшне алып барсагыз, мин сезнең бөтен гөнаһларыгызны кичерәм" диде. "Ягфир лакум зунубакум" диде. Бөтен гөнаһларыгызны кичерәм, җәннәтләремә кертәм диде. Һәм гаден дигән җәннәтләрдә күркәм урыннар сезгә әзерләп куям диде. Менә шушы җимешләрне, шушындый орлыкларның җимешләрен, нәтиҗәләрен Аллаһ Тәгалә безгә тәкъдим итә, җәмәгать. Ә нинди орлыклар соң ул? Менә без, мәсәлән, көз көнендә, әгәр дә без капчык-капчык бәрәңге җыеп алырга тырышсак, теләсәк, без яз көнендә аны утыртабыз. Ярты бәрәңгеме, кисепме, кечкенә булса, бөтен килеш төртеп куябыз да, Аллаһы Тәгаләгә дугаларыбыз белән ялварабыз, шифалы яңгырларыңны яудырсаң иде дип, яңгыр яумый торса, үзебез дә суын сибәбез, Аллаһ Тәгалә биргән шушы нигъмәтләрне кулланабыз, һәм көзендә, җәй ахырында мул уңыш җыеп алганнан соң сөенәбез әйе. Аллаһка шөкер итәбез. Һәм бөтенегездә минем белән килешәсез, нинди генә, ничек, никадәр зуррак булса шушы җимешләр, никадәр бер кечкенә генә бәрәңге бөртегеннән никадәр күбрәк җимеше, нәтиҗәсе булса, без шуның хәтле зуррак, ныграк сөенәбез. Һәм җәмәгать иман иясенең рухи тормышы да шушы мисалда, әлбәттә күпкә өстенрәк. Менә бу дөньялыкта ул утырта үзенең орлыкларын, өметләнә, Раббым каршына баскачтан килеп басканда, шушы орлыкларымның нәтиҗәләрен күрермен дип, Аллаһ Раббым каршында изгелекләрем кабул булса иде дип, дугаларын кылып өметләнә һәм изгелек орлыкларын утырта. Һәм җәмәгать, менә Раббыбыз Аллаһ безгә шушы орлыкларны әйтте. Әгәр дә шушы орлыкларны утыртсагыз диде, сез бөек газаптан котылачаксыз диде. Сез җәннәткә керәчәксез диде. Сезнең бөтен гөнаһларыгыз кичереләчәк диде. Ә нинди орлыклар? Раббыбыз Аллаһ әйтте: "Ту'минуна биллаһи ва расулиһи ва туҗаһидуна фи сабилиллаһи би амваликум ва анфусикум" диде. Иң беренче бер Аллаһның үзенә генә иман китерегез диде. Ла илаһа иллаллаһ дип, Аллаһ Раббыгызның берлеген таныгыз, аның бер үзенә генә гыйбадат кылыгыз, аның каршында гына дугаларыгыз белән ялварыгыз, ул гына лаеклы сезнең түбәнчелек күрсәтүегезгә, аның каршында буйсынып яшәгез. Һәм икенчедән, аның илчесенә иман китерегез, Мухаммад Расулуллаһ дип, пәйгамбәребезнең хаклыгын таныгыз һәм аның сөннәтенә иярегез, аның юлыннан барырга тырышыгыз һәм Аллаһ юлында мал-мөлкәтләрегез белән дә, җаннарыгыз, тәннәрегез белән дә тырышлык куегыз ди. Тырышлык куегыз, шайтанга каршы көрәш алып барыгыз, күбрәк изгелекләр кылырга омтылыгыз. Шушы эшләрне эшләсәгез, шушы орлыкларны утыртсагыз, сез кыямәттә мул уңышларыгызга ирешәчәксез диде Раббыбыз Аллаһ. Әйе җәмәгать, менә бу дөньялык тормышы иман иясе өчен ул шәшүлек мәйданы. Шәшүлек мәйданы һәм шушы мәйданга ул утыртырга тырыша күбрәк изгелекләр, күбрәк хәерле эш орлыкларын, күбрәк гыйбадат орлыкларын, курка ул утыртырга гөнаһ орлыкларын, курка ул кирәкмәгән шуп үләннәрен үстерүдән. Ул тырыша хәерле үсемлекләрен үстереп, хәерле күбрәк изгелекләрен кылып, кыямәттә мул уңыш җыеп алырга. Һәм мөхтәрәм кардәшләрем, Аллаһ Раббыбыз безгә менә шушы тормышыбызда айрым бер вакытларны, айрым бер чорларны нигъмәт итеп бирде, үзебезнең тормышыбызны үзгәртер өчен, үзебезнең әхлагыбызны төзәтер өчен, үзебезнең Раббыбызга булган мөнәсәбәтебезне дөрүсләр өчен. Һәм шундый вакытларның яна берсе, ул инде безнең алдыбызда тора. Бер ай вакыт шамасы калып килә,
изге Рамазан айы. Һәм иман иясе, мөселман кеше җәмәгать ул алдан ук әзерләнергә тиеш. Шушы Рамазан айында ахирәте өчен мул уңышлар җыеп алырга теләсә, ул инде алдан ук әзерлеген алып барырга тиеш. Менә без хәзер Рәҗәб айын озатып киләбез. Берничә көннән бу ай узып китә. Без беләбез, Аллаһ Тәгалә бу айны харам айларыннан берсе итеп билгеләде. Без беләбез, 4 харам айы бар. Шуларның өчесе рәттән килсәләр, Зулхиҗҗә, Зулкагда, Мухаррам айлары, инде Рәҗәб айы аерым килде. Һәм күрәсең, Аллаһның хикмәте дә шунда, җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз бу айны билгеләп куйды, аның урынын Рамазанга 1 ай вакыт кала айы. Һәм без беләбез, шушы харам айларында иман иясе ул тагы да ныграк гөнаһлардан сакланырга тырышырга тиеш. Чөнки харам айларында гөнаһ кылынган гөнаһ аның дәрәҗәсе күпкә куркынычрак. Һәм иман иясе үзенә һәр вакыт исендә тотарга тиеш. Менә шушы харам айында, ягъни мин гөнаһлардан тыелырга өйрәнәмен, үземне Аллаһ Раббыма якынайтыр өчен изге Рамазан айында. Шуннан да җәмәгать уйлап карасак, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте ул безгә гөнаһларыбыздан тагы да ныграк, тагы да тырышыбрак тыелыр өчен шушы изге бәрәкәтле Рамазан айы алдына билгеләп куйды Рәҗәб айын. Һәм иншалла иман иясе шушы Рәҗәб айында өйрәнә, гөнаһлардан кутылырга, гөнаһларын калдырырга өйрәнә, һәм килеп керә Шәгъбан айына. Шәгъбан айын без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям күп көннәрен уразада үткәрде. Ураза тотып уздырды шушы Шәгъбан айының күп көннәрен. Хәтта кайбер хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Рамазан айыннан кала иң күп тоткан уразалары булды Шәгъбан айында дип әйе. Һәм җәмәгать, Әбу Бәкр әл-Балхи дигән галимнең сүзләрен сезгә китерәсем килә. Ул әйтә, Рәҗәб айы ди, ул шәшү айы ди. Син Рәҗәб айында шәшәсең ди. Ягъни әзерләнәсең, орлыкларыңны шәшәсең. Ә инде Шәгъбан айы ди, ул ди су сибә торган ай ди. Ягъни син Рәҗәбтә әзерләндең, орлыкларыңны төртеп куйдың, һәм Шәгъбан айында күбрәк изгелекләр кылып, күбрәк Коръәннәр укып, күбрәк шушы уразалар белән, нәфил уразалары белән Аллаһ Раббыбызны күбрәк искә төшереп, син суларыңны сибәсең. Суларыңны сибәсең һәм нәрсә ди? Рамазан ди. Рамазан ул шушы орлыклардан мул уңышны җыеп ала торган вакыт ди әйе. Җәмәгать, Рамазан айы тиз арада килеп җитәчәк. 1 ай вакыт ул сизелми дә узып китә. Һәм узган елгы Рамазаннан соң без күпме гөнаһлар кылдык, күпме хаталарга төштек, күпме бузыклыкларга кирдек. Телебез белән дисеңме, колакларыбыз белән, күзләребез белән, тәнебез, гәүдәбез белән һәм башка. Җәмәгать, менә бу Мухаррам айларыннан булган, ягъни харам айыннан булган Рәҗәб айын Аллаһ Тәгаләнең хикмәте дә шундадыр. Ул аны безгә гөнаһларыбызны калдырыр өчен бирде. Һәм гөнаһларыңны калдырдың да Шәгъбанга килеп кирдең, тырышасың Раббың каршында күбрәк изгелек кылырга. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисендә әйтелә. Пәйгамбәрбез әйтә, бу ай ди, Рәҗәб айы белән Рамазан айы уртасында ди. Ягъни Шәгъбан айы турында әйтә. Һәм бик күпләр ди, шушы Шәгъбан айының дәрәҗәләре турында, фазилатлары турында оныталар ди. Әмма бу ай ди, бу айда кешеләрнең гамәлләре Аллаһ Тәгаләгә ирешә ди. Аллаһ Тәгалә каршына ирешә һәм мин ди телимен үземнең гамәлләрем Аллаһка ирешкән вакытта уразалы халәттә булуымны дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям уразаларын күп тотты шушы Шәгъбан айында. Менә бу җәмәгать әзерлек һәм Рамазанны без сөенеп, өметләнеп, дугалар кылып көтәргә тиеш. Кемдер әйтә,
Ни өчен сез шул хәтле интегә, фәлән сәгатьләр, 19-шар, 18-шар, 20-шар сәгать буе ач торасыз дип? Ни өчен сез шуның хәтле үзегезне җәфалыйсыз? Ни өчен сез шул хәтле интегәсез дип әйтүчеләр дә бар. Җәмәгать иман иясе, мөселман кеше. Ул аңлый, ул яратып көтә шушы вакытларны. Ул үзенә исенә төшерә һәр вакыт. Кайчан соң әле тагын киләчәк шушындый озын көннәр булган Рамазан айы? Кайчан киләчәк ул? Менә хәзер быел җәй көне булыр. 2нче елга язга таба китәр. Берничә елдан инде яз узып, кышка керербез. Кыш көннәрендә бик җиңел тотарга шулай бит үзебез дә беләбез. Фәлән еллар, 30 елга якын вакыт кирәк тагын җәй фасылына керер өчен Рамазан айын. Җәмәгать иман иясе ул әйтә: "Әлхәмдүлиллаһ" ди. Аллаһ Тәгалә миңа шушы сынаулы вакытта ураза тотарга насип кылды. Һәм ул дугасын кыла: "Раббым, кабул итсәң иде". Һәм иншалла нәкъ менә шушы озын көнне уразаларда уразаның асыл ләззәтен, асыл тәмен без татыячакбыз. Әмма җәмәгать аның өчен әзерләнү кирәк. Аның өчен менә шушы айларда орлыкларны утыртып, Шәгъбан айында изгелекләр белән суларын сибеп, үсентеләр үсеп чыксын. Рамазанда син аның җимешләрен алачаксың иншалла. Әгәр дә инде көтмәгәндә кинәт кенә килеп кирдең икән Рамазанга, хәтта ни кызганы җәмәгать, безнең күп очракта шулай халәтебез, без Рамазанның яртысы узып китә, 20 көне узып китә, 28 көне узып китә. Шуннан соң гына без уянабыз айы. Шуннан соң гына без уянабыз. Рамазан узып китә бит инде. Эх, менә фәлән хәтле эш кыла ала идем, әмма кылмадым бит. Ни кызганыч, без күп очракта соң уянабыз җәмәгать. Җәмәгать бүген уянырга кирәк. Кардәшләрем, бүген уяныйк. Үземә әйтәм, сезгә насихатым, бүген уянып, бүген әзерләник шушы бөек айны каршылап, Аллаһ Тәгалә каршында бәрәкәтле булган айны каршыларга әзерләник. Күбрәк Коръәннәр укып, күбрәк уразаларыбызга кирип, нәфил уразаларын. Инде көчеңнән килмәсә, дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә булса да тырыш нәфил уразаларын тотып, Шәгъбан айының иншалла Аллаһ Тәгалә сине әзерләячәк Рамазан айына һәм Рамазанда җиңеллеген бирәчәк иншалла. Хвала Аллаху, который сотворил нас. Хвала Всевышнему, который облагодетельствовал нас самым лучшим богатством, иманом, исламом. Каждый из нас живет в этом мире только по милости единственного Творца. И все мы знаем, что рано или поздно каждый из нас вернется к Всевышнему Аллаху и предстанет перед великим Господом. И счастлив будет тот, кто сможет сказать при встрече с Аллахом: «О Аллах, вот мои дела, вот мое поклонение, вот мои намазы. Я жил, стараясь приобрести Твое довольство. О Аллах, будь доволен мной». Человек, который сможет показать перед Всевышним свои благие дела, иншаллах, он, по милости Аллаха, окажется в вечном блаженстве. Всевышний Аллах любит нас, и Он дал нам возможности исправить свои поступки. Одна из этих возможностей снова перед нами. Заканчивается месяц Раджаб, за ним наступит Ша'бан, и не заметим даже, как придет Рамазан, месяц исправления, месяц благих дел, месяц приближения к Аллаху. И, братья, уже сегодня мы должны готовиться встретить благословенный месяц должным образом. И что же, как же к этому готовиться? Как же мы должны подготовиться к месяцу Рамазан? Во-первых, мы должны научиться искренне раскаяться перед Всевышним Аллахом. Искреннее покаяние, оно у нас каждый день должно быть. В принципе, это мы все знаем. Но именно когда перед нами стоит месяц Рамазан, месяц прощения грехов, мы тем более должны стараться исправить свое положение и просить у Аллаха прощения за свои грехи. Всевышний Аллах в сурату Нур сказал: «Ватубу иля Аллахи джами'ан айюхал му'минуна ла'аллакум туфлихун».
о верующие, обращайтесь к Аллаху с покаянием все вместе. Все вместе обращайтесь к Аллаху с покаянием. Быть может, вы преуспеете. Каждый из нас знает, хочу напомнить, что тауба, покаяние, это у него плоды очень вкусные. У него плоды будут очень хорошие. И, иншаллах, тот человек, который каялся перед Всевышним, он окажется в блаженстве, в вечном раю. Также мы должны готовиться к Рамазану, делая дуа. То есть должны просить мольбу у Всевышнего Аллаха. И, как знаем, передается, что некоторые праведные предшественники молили Аллаха, просили Аллаха на протяжении 6 месяцев до того, как наступит Рамазан, о том, чтобы дожить до этого благословенного месяца. На протяжении 6 месяцев они просили у Аллаха дуа: «О Аллах, дай нам дожить до Рамазана, дай нам соблюдать благие дела, совершать благие дела в этот месяц». Они просили дуа. И после Рамазана, на протяжении 6 месяцев, они просили у Аллаха, чтобы Аллах, субханаху ва тааля, принял их поклонение. Также мусульманин, искренне верующий, он должен чувствовать радость от приближения этого великого месяца. То есть каждый искренний мусульманин, он должен радоваться. Вот через месяц придет Рамазан. Альхамдулилля. Альхамдулилля, я снова смогу, иншаллах, по милости Аллаха, смогу приближаться к своему Господу. По милости Аллаха я смогу совершить благие дела в этом благословенном месяце. Он должен радоваться и просить у Аллаха дуа. Рамазан – это милость Аллаха. Рамазан – это благое время, в котором открываются врата рая и закрываются врата огня. Это месяц Корана и месяц решающих для нашей религии дел, благих дел. И Всевышний Аллах призвал нас совершать как больше благих дел именно в этом месяце. И, уважаемые братья, уважаемые сестры, которые слушают нас, мы должны радоваться, мы должны ожидать и должны чувствовать, что, иншаллах, именно в этом месяце Аллах, субханаху ва тааля, простит нас, простит нам наши грехи и даст нам, иншаллах, собрать много благих дел, чтобы оказаться в вечном блаженстве. Поэтому, уважаемые братья, уважаемые мусульмане, мы должны готовиться. Мы должны готовиться. И вот перед нами стоит месяц Ша'бан, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, призвал нас, сунна является, особенно в первой половине месяца Ша'бан, держать уразу, готовиться к Рамазану, готовиться к этому благословенному месяцу. И, иншаллах, Аллах Тааля даст нам свою благодать. Поэтому, уважаемые братья, мы должны готовиться. Мы должны делать тауба, каяться перед Аллахом за совершенные грехи, которые мы совершили после Рамадана прошлого года. И этих грехов у нас немало, к сожалению. Очень много, и будет счастье в тот, иншаллах, преуспеет тот, кто раскается перед Аллахом и войдет в Рамазан, иншаллах, стремлением совершать как можно больше благих дел. Аллах субханаху ва тааля һәр баршабызга үз рәхмәтләрен бирсен. Аллах Раббыбыз кылган гамәлләребезне кабул әйләсен. Аллах Раббыбыз шушы Шәгъбан айларының гамәлләрен, гыйбадәтләрен кылып, Аллах Тәгаләгә якынайырга һәм алдыбызда торган изге Рамазан айына исән-имин хәлдә ирешеп, Рамазан айының нигъмәтләренә ирешергә насыйплардан әйләсә иде. Амин.